Dostlar, selam. Min stilist Ghaliya Safina ham biz sizning bilan bugun яшүсмерләр trendlari турында ham Udmurt халык бизәнү әйберләрен көндәлек тормышта ничек кулланып булуы турында сөйләшәчәкбез. Хәзер мин сезгә Udmurt халык күлмәкләрен күрсәтеп китәм. Аларга шакмаклы принт һәм куе кызыл кара төсләр хас. И һәм алар шундый матур узорлар белән бизәлгән. Ләкин бүгенге безнең тема күлмәкләр түгел, ә бизәнү әйберләрен көндәлек тормышта ничек кулланып булу турында. Хәзер мин үз яныма Айсылуны чакырып китәм. Айсылу безнең бүген моделебез һәм без Айсылуда трендовый образларны карап китәчәкбез. Беренче образ җәйге сезонда чәчәкле принтлар бик тә актуаль. Мин Айсылуга шундый матур сарафан алдым. Бу сарафан эченнән сез берәр җиңелчә генә футболка яки берәр матур блузка киеп җибәрә аласыз. Шулай ук бу образны әзрәк современлаштырып җибәрер өчен мин тупас кеды кигездем Айсылуга. Айсылу әйдә әйләнеп образны күрсәтеп китик әле. Бу образда җәйге кызу көндә менә шушылай иттереп йөрергә мөмкин. Бу образның үзенчәлеге тәнкәдән ясалган чәч бизәнгече. Удмурт хатын-кызлары элек-электән тәнкәле бизәнгечләрне бик тә яратканнар. И аларны көндәлек тормышта төрле образларда кулланганнар. Ә без бу бизәнгечне чәчкә менә шулай матур иттереп куйдык. Айсылу әйдә әйләнеп җибәр әле. Шулай ук салкынча көндә бу образга без джинсовкадагын өстәп китә алабыз. Образ безнең тулырак булсын өчен без монда ак джинсовка яки сыек зәңгәр төстә джинсовканы кулланырга мөмкинбез. Шулай ук мин өстәп китәр идем рюкзак и кепка. Айсылу хәзер сезгә бу образны бик матур итеп күрсәтеп китәчәк. Айсылуның инде икенче образы әзер. Бу образ өчен без шундый матур җиңелчә ак күлмәк алдык һәм салкын һава торышы өчен эко-кожадан эшләнгән жакет кулландык. И бу образны без Удмурт аксессуарлары белән тулыландырып җибәрдек. Сез бу образда күрә аласыз бик матур билбау Удмурт стилендә һәм бик матур алкалар. И бу образ шундый матур һәм гармонично күренеп тора. Айсылу хәзер сезгә бу образны күрсәтеп китә. Бу образда сез дусларыгыз белән кафега, кичләрен дискотекаларга барырга мөмкинсез. Шулай ук минем бу күлмәк турында бер-ике сүз әйтеп үтәсем килә. Ул бик тә универсаль базовый күлмәк. Без монда бу жакетны салабыз, путаны шишәбез. Һәм алкаларны без калдырабыз. Шулай ук без бу образга шушындый алсу матур төстә джинсовкадагын кигезергә мөмкинбез. Карагыз әле, ничек безнең образ бүтән төсләр белән уйнап китте. Күрсәт Айсылу образны. Әгәр кояшлы көн була икән, без бу образга күзлектәген кигезергә мөмкинбез. Айсылуның бу образына без ак кеды алдык. Ак кеды ул яшүсмерләрнең гардеробында булырга тиеш. Ул безнең бик күп образлар белән туры килә. Джинсы шалбарлар, итәкләр, шортиклар белән һәм дә классик шалбарлар белән дә туры китереп була. Шулай ук бу сезонда безнең биек үкчәле менә шушындый ботинкалар бик тәген актуальный. Сез аны шулай ук носкилар белән киеп куя аласыз, итәкләр белән и шулай ук инде шалбарлар белән. Бу образга дагы менә мондый аяк кием туры киләчәк.
Dostlar, Ayslunun 3-нче соңгы образын карап китәбез. Бу образ өчен без ак кыска итәк һәм шундый матур кара топ алдык. Кара белән ак төсләр, алар классик сочетание һәм алар үзара бик тә яхшы килешә. Шулай ук бу образ безнең тулырак булып күренсен өчен без Удмурт милли аксессуарларын кулландык. Без монда шундый матур алъяпкычны күрергә мөмкинбез. И шундый шакмаклы алъяпкыч кара ак төсләр белән бик тә яхшы килешә. Шулай ук тәңкәдән ясалган муенса. Әйтеп үткәнчә инде Удмурт хатын-кызлары тәңкәле бизәнгечләрне бик тә яратып кулланганнар көндәлек тормышларында. Әгәр салкынча һава торышы булса, без бу образга кара жакет кигезеп куярга мөмкинбез. Айслуда шундый матур заманча образ килеп чыкты. Айслу, әйдә образны күрсәтеп китәле. Biz bugün Udmurt aksesuarları kullanıp 4 obraz җыйдык. Заманча образлар безгә биргән өчен романтик кибетенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук Удмурт аксессуарлары биргән өчен Татарстанның халыклар дуслыгы йортына даган рәхмәт. Сезгә кайсы образ күбрәк ошады? Комментарийда җавапларны көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сау булыгыз.